Devam etәбез. Электрон почтабызда тагын бер җылы эчтәлекле котлау хаты бар. Шуны укып китәсем килә. 31 ел элек Пенза өлкәсе Кузнецк районының Татар Кынады авылында безнең иң кадерле, газиз балабыз, сөекле сеңелебез, апабыз Мунзафарова Венера Вилдан кызы туган иде. Гаиләбезнең беренче чәчкәсен без нык көтеп алдык дип язганнар безнең тапшыруга әнисе Румия Харисовна, апалары Димә һәм Карина. Бик тиз ара үсеп җитеп, яшүсмер чагыннан ук ул миңа әнисенә беренче ярдәмчем булды. 19 яшендә үз мәхәббәте Мунзафаров Усман Айсә улын очратып, кияүгә чыкты. Мәхәббәттә ике матур балаларын, ыныгым Мәрьям һәм Үмәрне тудылар. Балам минем кичкенәдән үк бер эштән дә курыкмады. Бүген дә ул теләсә нинди эшкә тотынса да, барында җиренә җиткереп эшли. Аның ачык күңеле, йомшак йөрәге бик күпләрне җәлеп итә. Ул бар кеше белән дә уртак тел таба белә. Ә иң матур ягы аның һәр кешегә ярдәм кулы сузарга әзер булып торуы. Кадерлебез безнең, синең оптимистик рухың, бар авырлыкларга да елмаеп караган күпләрне таң калдыра торгандыр. Без дә сине яратып, сагынып яшибез. Гаиләң синең үрнәк үлгесе, үзең дә син, эшне сөеп, ялкаулык белмичә, ару-талу сизмичә эшли торган авыл кызы. Без сине балакаем бик яратабыз. Синең шундый булганыңа шөкер кылып, Алладан бары бәхет сорыйбыз. Чөнки син бу бәхеткә лаек кеше. Син бит үзең дә яз фасылында җир шарын җылыта алырлык кояш сыман. Сиңа кадерлебез, киләчәктә балаларыгызның бары бәхетле көннәренә шатланып яшәргә язсын дип телибез. Ни соң, кызым, туган көннәр? Алар бит һәр ел килә. Бүген синең туган көндә кояш елмаеп килә. Сизәсеңме? Сине җилләр сыйпап узды иңеңнән. Бу без идек, җибәрдек бит җылы сәлам үзеннән. Барысы бар, саулык кына бер Аллам кызганмасын. Күңелләрең сагышлардан, сагынулардан тулмасын. Сеңелем минем, горурлыгым, авырмыйча мең яшә. Син бит безгә кирәк кеше. Һәр вакыт бул янәшә. Бәхетләрнең иң олысын телибез сиңа бүген. Аяз булсын һәр чак синең баш очыңдагы күгең. Кадерле Венера Вилдановна, ихлас күңелдән бар теләкләргә дә бик теләп кушылабыз. Һәм бүләккә якыннарыгыз сайлаган матур җырны да юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Кытлауларга баш аяктан чумган көн, туган көн, саннар алмашылган көн. Теләкләргә кытлауларга баш аяктан чумган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Туган көн, күңелдиктән тулган көн. Керфекләрдә сорамыйча чыланырга торган көн. Туган көн, күңелдиктән тулган көн. Керфекләрдә сорамыйча чыланырга торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн.
туган көн